Әйе, хөрмәтле тыңлаучылар, мин сезгә көн саен ана телебездә дөнья хәбәрләрен идеология һәм цензура казанында кайнатмыйча, ягъни бозмыйча, ничек булса шулай тапшырып тордым. Әлбәттә, килгән хәбәрләрнең барысын да программага сыйдырып бетеп булмый. Шуңа күрә мөһимнәрен сайлап алырга туры килә. Ул хәбәрләр арасында сезгә ошаганнары да һәм ошамаганнары да булгандыр. Монысы өчен мин гаепле түгел, чөнки дөнья хәлләре, вакыйгалар безнең теләк буенча гына бармый бит. Әгәр дә 1976 елда безнең тапшыруларыбыздан Мәскәү, Казан һәм Өфе радиоларында булмаган яңа хәбәрләр ишеткәнсез икән, ул чакта милләтем алдында үз вазифамны үтәгән булырмын. Кызганычка каршы, Казан һәм Өфе радиостанцияләренең чит илләрдә үз корреспондентлары юк. Аларның хәтта чит ил матбугат агентлыкларының дөньяга тараткан хәбәрләрен тотып, язып, җыеп бару өчен телетайп аппаратлары да юк бит. Кыскасы, сезне Яңа ел белән тәбрик итәм. Сезгә тыныч тормыш телим. Эшләдем мин эшләремне, карап сәгать телләренә. Эш сәгате була миңа төннәре һәм көннәре дә. Мин сезгә соңгы хәбәрләрне тапшырган кебек, Әхтәм Ибраһим әфәнде сезгә дөньяда булып яткан вакыйгалар турында чит ил матбугат фикерләрен җиткереп торды. Азатлык радиосы сөйли. Яңа ел котлы булсын. Дөрес, мин дә бөтен ел буена Сөем ханым белән бергә халыкара вакыйгалар турында дөнья матбугат фикерләрен тапшырып тордым. Amerikan gazetleri The New York Times'tan, The Washington Post'tan, İngiliz gazetleri Times'tan, The Guardian'dan, Şveytsariya gazeti Neue Zürcher Zeitung'dan, Günbatış German gazetleri Frankfurter Allgemeine hem Süddeutsche Zeitung'dan, Fransız gazetleri Le Monde bilen Le Figaro'dan, Mısır, İtalyan hem Skandinaviya gazetlerinden özükler okup durdum. Бәхәссез, аларның кайберләренең фикерләре сезгә охшамагандыр. Бәлкем, кайберләрендә сезнең өчен дә мәгънәле һәм гыйбрәтле фикерләр булгандыр. Әмма мәсьәлә фикер төрлелегендә һәм фикер һөрлегендә бит. Көнбатыш гәзит журналлары цензурасыз үз фикерләрен язалар, ә үз хөкүмәтләренекен түгел. Халыкара политика һәм вакыйгалар турында бер генә дөрес фикернең булуы мөмкин түгел. Башка халыкларның фикерен белү, минем уйлавымча, дөньяда тынычлыкны тәэмин итү эшенә, башкалар белән уртак тел табуга ярдәм итәргә тиеш. Һәр хәлдә дә халыкара вазият, политик, экономик һәм мәдәни хезмәттәшлек хакында башка халыкларның матбугат фикерләрен белеп тору, сезнең дөнья хакындагы мәгълүматларыгызны киңәйтүгә хезмәт иткәндер дип өметләнәм. Кызганычка каршы, Социалистик Татарстан, Совет Башкортстаны гәзитләренең чит илләрдә үз корреспондентлары да, дөнья хәлләре хакында үз фикерләрен белдерү хаклары да юк. Яңа елда алар менә шушы хокукка ирешсәләр, бөтен дөнья өчен зур бер вакыйга һәм шатлык булыр иде. 1976 елда Фәрит Иделле сезгә халыкара политиканың торышы, дөнья вакыйгаларының мәгънәсе хакында һәм көнчыгыш, һәм көнбатыш политик күзәтүчеләрнең фикерләрен белдереп, аларга анализ ясап торды. Азатлык радиосы сөйли. Хөрмәтле тыңлаучыларыбызны Яңа ел белән котлыйм. Мин дә 1976 елда көн саен халыкара вакыйгалар турында кулымнан килгән кадәр комментарлар сөйләп тордым. Дөньяның төрле кыйтгаләрендә, илләрендә булып яткан эчке һәм тышкы конфликтларның сәбәпләре, аңа катнашучыларның аргументлары турында сезгә мөмкин кадәр объектив сурәт бирергә тырыштым. Һәр тарафның мотивлары һәм аргументлары турында аларның үз карашларын белдердем. Әлбәттә, битараф күзәтүче буларак шәхси фикеремне дә әйткәләдем. 1976 ел, әлбәттә, халыкара политикада кризиссыз ел булмады. Кайбер дәүләтләрнең эчке политик кризисы турыдан-туры халыкара вазгыятькә, башка дәүләтләргә, аеруча зур дәүләтләрнең үзара мөнәсәбәтләренә дә тәэсир итте. Мисал өчен, Африка кытасында Родезия проблемасы, Көньяк Африка Республикасында раса проблемасы, Европада Франко үлгәч, Испаниядә башлаган демократлашу процессы, Португалиядә ирекле сайлаулар аркылы парламент системасын һәм демократик хөкүмәт урнаштыру процессы, Италиядә ирекле сайлаулар аркылы коммунистларның роле күтәрелү шундый вакыйгалардан булдылар. Якын Көнчыгышта зур үзгәрешләр булды. Америка Кушма Штатларының, Мысырның, Сауди Арабыстанның дипломатик тырышулары аркасында Ливанда ватандашлар сугышы туктатылды. Израиль белән Мысыр арасындагы якынлашу дипломатиясендә Америка Кушма Штатлары уңай роль уйнады. Мысыр СССР белән үзенең дуслык һәм бергә эшләү пактын юкка чыгарды. Ливиянең дәүләт башлыгы Каддафи, киресенчә, Мәскәү белән якынлашу дипломатиясен алып барды. Кытайда Мао Цзэдун үлгәч хасил булган эчке политик кризисның да халыкара әһәмияте зур булды. Мин сезгә менә шушы вакыйгалар, халыкара кискен вазгыятьне сүлпәнәйтү буенча ясалган омтылышлар турында мөмкин кадәр киңрәк мәгълүматлар бирергә тырыштым. Гомумән, татар-башкорт редакциясе дөнья хәлләре, халыкара политик вакыйгалар хакында тойгы, хисләргә бирелмичә, объектив анализ ясарга көчен салды. Әлбәттә, битараф позициядән торып. Шушы рәвештә ана телебездә бәйсез журнализмны вәкиллек итәргә, һәр хәлдә дә шушы фәлсәфә һәм әхлак нигезендә эшләргә тырыштык. Гомумән алганда, 1976 елда халыкара политикада Хельсинки декларациясе нигезендә Көнбатыш белән Көнчыгыш арасындагы политик, сәүдә һәм мәдәни мөнәсәбәтләрне киңәйтү дипломатиясенең үзәгендә кеше хокуклары мәсьәләсе торды. Бу хакта 1976 елда сезгә Али Хисам әфәнде мәгълүматлар биреп торды. Азатлык радиосы сөйли. Мин дә сезне Яңа ел белән котлыйм. Аллаһ Тәгалә тыңлаучыларыбызга саулык, сәламәтлек бирсен. 1977 елда тормышыгыз көр һәм хөр булсын диләр бездә. Шуны ихлас күңелдән телим. Чыннан да, 1976 елда бөтен дөньяда кеше хокуклары өчен көрәш елы булды дисәк, хата булмас. Көнбатыш дөньясы, җәмәгатьчелеге, шулай ук хөкүмәтләр Хельсинки декларациясенә таянып, Чили кебек уң диктатура режимлы илләрдә генә түгел, шулай ук үзләрен социалистик дип санаган сул диктатура режимлы илләрдә дә кеше хокукларының чикләнгән булуына каршы кампания алып барды. Шуның нәтиҗәсендә буларак, идеологик сәбәпләрдән үзләрендә башка фикерле кешеләрне эзәрлекләгән һәм бер-берләренә каршы булган ике режим үзара политик тоткыннарны алмаштыру адымын ясадылар. Мәскәү политик тоткын һәм диссидент Буковскийны Чили Компартиясенең Сантьягода төрмәдә тотылган генерал секретаре Корваланга алмаштырды. Дөнья матбугаты бу вакыйга ике диктатура, берсе антикоммунистик, ә икенчесе коммунистик режим, кешеләр белән политик сәүдә ясыйлар дигән бәя бирде. Моңарчы СССРда политик тоткыннар юк дигән совет җитәкчеләре Буковскийны Корваланга алмаштырулары белән үз аргументларының нигезсез булуларын күрсәттеләр. Әмма Көнбатыш җәмәгатьчелеге, шулай ук хөкүмәтләре бу вакыйгада кеше хокукларын тәэмин итү буенча башланган кампаниянең беренче уңай тәэсирен күрделәр. Безнең Татарстан һәм Башкортстан матбугаты гына түгел, хәтта үзәк газеталары да СССРда режимның үзенә тәнкыйтьле мөнәсәбәт күрсәткән мөстәкыйль фикерле интеллектуалларны төрмәләргә хөкем итүе, аларны рухи хасталар йортына ябу турында язмыйлар. Язган halda да аларны русча әйткәндә антисоветчиклар диеп кенә сүгәләр. Ә татар халкына газиз һәм халал ватаны Крымга кайта алу хакын таләп иткәне өчен төрмәгә салынган Мустафа Җәмилев хакында совет матбугатында бөтенләй бер нәрсә дә язылмады. Гомумән, Кырым татар проблемасы юк дигән тәэсир калдырырга тырышалар. Җәмилевнең язмышы хакында Көнбатышта бик күп мәгълүматлар чыкты. Көнбатыш җәмәгатьчелеге, шулай ук Төркия матбугаты Мустафа Җәмилевне яклап Совет хөкүмәтенә тәэсир итү ягын карады. Мәскәү һичбер реакция күрсәтмәде. Бу турыда шулай ук Польшада кыйммәтчелеккә һәм ирексезлеккә каршы эшчеләрнең гыйсьян күтәрүе, аларның ничек бастырылуы хакында сезгә тулы мәгълүматлар биреп тордым. Үзегез беләсез, безнең газетлар хәтта СССРның күршесендәге социалистик дәүләтләр хакында да дөрес мәгълүмат бирмиләр. СССР белән алар арасында да сүзнең чын мәгънәсе белән ирекле информация һәм кешеләр хәрәкәте юк. Хәтта виза системасы куелган. Шушы фактларны истә тотып, безнең татар-башкорт редакциясе сезгә Көнчыгыш Европа илләре хакында да мәгълүматлар биреп торды. Азатлык радиосы сөйли. 76 елда дөньяның барлык кыйтгаләрендә диярлек гаделсезлекләр хөкем сөргән җирләрдә кеше хокуклары һәм милли үз билгеләнүе өчен көрәш барды. Һәркайсыбыз тарихтан яхшы белә бит. Хакимдарлар мәхкүмнәргә иреклекне көмеш тәлинкәгә салып китереп бирмиләр. Һәр халык, аның аерым шәхесләре үзенең иминлеге, хөрлеге турында үзе кайгырта. СССРда да һәр халык үзенең сәяси һәм мәдәни хәлен яхшырту ягын карый. Казак һәм Азәрбайҗан кардәшләребез 76 елда ана телендә үз энциклопедияләрен чыгардылар. Балтыйк буе һәм Кавказ арты халыклары ана телендә китап басу эшен тагы да арттырдылар. Без татар-башкортларда бу хакта уйлаучылар булды микән? Булмаса, ни өчен башкалардан гыйбрәт алып, яңа елда бу турыда кайгыртмаска? 77 елда мәдәни хокуклар өлкәсендә халкыбыз менә шуңа ирешсен иде. Нәрсә дигән әле классик шагыйребез Гафури 1905 елгы революция чорында? Тик тору заманнары үтеп китте. Бу заманда андый фикер бетеп китте. Һәрбер кеше киләчәкне тәэмин итү өчен белгәнене әйтеп калыр вакыт җитте. Һәр халык бу көннәрдә күзен ачты. Иң югары дәрәҗәгә аяк басты. Гареп, шәрык милләтенә караганда безләр булып торып калдык аяк асты. Ватылды хәзинәнең йозаклары, өзелде аяктагы тозаклары. Хәзинәнең өч ягына күзне салсаң, күзгә төшәр һәр милләтнең үз хаклары. Һәр кеше хәзинәдән үз өлешен кул салды күбрәк итеп алыр өчен. Фикерләр кузгалдылар дулкын кебек, теләгәнен шуннан алып калыр өчен. Азатлык радиосы сөйли. Казаным, Казаным, җир йөзендә синнән матуррак шәһәрләр тубалар, мин беләм, Рим, Парижлар таныр. Тик күңелем аларның берсенә генә дә алыштырмас сине, и минем Казаным. Казаным, Казаным, Болагым, Болгарым, чокырларың Азатлык радиосы сөйли.